Xeyirli Cumğa kişi bilen sizne hürmetli televizor qarawçılar. Soba Dolqunları televideniyasında sizne yoңалыклар bilen tanışırga çaqırabız. Odna informasyon programması studiyasında sizne min Gülnaz Gataulina selamlayım. Bugünkü çıgarılışta Sobada mektep okuşuları arasında programlaştırı yönelişinde Zama Kod Soba Olimpiadası ötті. İdarə өлкәсендә ничек уңышка ирешергә Sobada Республиканың 6 районыннан килгән аграр яшьләр берләшмәсе вәкилләре киңәште. Теләчедә 4-нче тапкыр милли аш бәйгесе узды. Иңелек авыл хуҗалыгы темасы турында. Көзнең матур көннәре игенчеләребезгә урып җыю эшләрен кызу темпларда алып барып, бүгенге көнгә уңышлы итеп тамамларга мөмкинлек бирде. Бу көннәрдә Урта Соба бригадасына караган мәйданнарда соңгы гектарларда барган эшләр белән танышып кайткан идек. Урыннан безнең хәбәр. Август ayında туктаусыз диярлек яуган яңгырлар игенчеләребезгә икмәкләрне вакытында җыеп алырга шактый кымычау итте. Шөкер, алтын көзнең кояшлы көннәре бу эшкә җиңеллек китерде. Хуҗалыкларда бүген эш тәмам. Шул исәптән Юлбата авыл хуҗалыгы предприятиесенә караучы Урта Соба бүлекчәсендә дә без килгәндә бирдә соңгы гектарларда эш бара иде. Бүлекчә җитәкчесе Ленар Саматов быел уңышны бик яхшы дип белдерде. Быелгы урып җыю эшләре инде табигать шартларына бик каты бәйле булды. Дымлылыкны дөрес иттереп соклап, амбарлары кайтару авырданрак барды, чөнки битен дымлы булгас, аны сушилкага кирергә кирәк. Сушилкага кергәч тагын инде күпмедер безнең затраталар арта. Хәзерге вакытта инде без менә шу язгы будай басуында бу 230 гектарлы, менә соңгы гектарларын сугып баралар. Уртача уңыш 45 центнер. Менә бу язгы будай балкыш сорты. Бunda 40 центнерга хәтле чыгып бара. Сул бетергәч точнырак билгеле булыр. Куелган план артыгы белән үтәлә. Хәзерге вакытта 26 меңнән артык центнер бертеп кайтты безгә. Моны күпмесендер инде Собага сушилкага меңгердек һәм үзебезнең андыр табакларына кайтардык инде. Елына карата бик әйбәт, бик канагать, исән сау гына хәвеф-хәтерләрсез шушы урып җыюларын тамамларга инде. Хәзерге вакытта күп еллык үлән мәйданнарын, семенникларын ягып ятабыз. 3-нче укос менә синажга өлгереп килә, кукурузлар өлгерә. Саламнарны җыябыз басуда. Күпмедер инде зәп җирләрендә эшкәртергә тырышабыз. 230 гектарлы балкыш сортлы будай басуында 2 Полесье һәм 2 Акрос комбайннары бөртекләрне суктыра. Аларны Марсель Закиров, Рафил Рахимуллин, Илфар Фархуллин һәм Фәнис Шакировлар иярли. Ә инде икмәкне КАМАЗ һәм ГАЗ-53 машиналарында Илнур Корбанов, Ринат Мифтахов һәм Рифнур Салиховлар ташып тора. Рафил Рахимуллин урып җыюда 14-нче елын эшли. Быел үзенә яңа комбайнда биргәннәр. Гомумән игенчеләрнең кәефләре күтәренке һәм эшләреннән дә канәгать алар. Август ахырында чыккан иде убыркыга. Убыркы Аллаһ шөкер әйбәт барды, но погода начар булу сәбәпле тоткарланды убыркы. Хәзерге вакытта Урта Соба җирендә суктырабыз. Үзебездә Юлбатта бетте убыркы. Эшкә иртәнге 6-да чыгабыз. Өрдергәнче, майлаганчы аннары эшкә керешәбез инде. Чыктышта загырак көтәбез инде. Хәзер җилләгән инде. 6-да була, 7-дә була. Ничек микә инде погодага карап. Шак төшмәсә, яңгыр яумаса, эшибез инде. Безгә быел яңа комбайннар кайтты бит икәү Юлбатта. Аллаһ шөкер шаптыралар, әйбәт. Зарланып торган. Авыл хуҗалыгында эш берсе икенчесенә ялгана. Игенче механизаторлар көзге кыр эшләрендә алып бара. Бүгенге көндә бригаданың 30 гектар мәйданында үстерелгән күп еллык үлән басуының орлыкка калдырган җирләрендә уру эшләре дәвам итә. 60 гектарда чәчелгән көзге арыш басуы инде матур шытымнар биргән. Район буенча барлык иген мәйданнарыннан 80 меңгә якын тонна ашлык суктырып алынган. 1 гектарга уңыш чыгышы 37,4 центнер тәшкил иткән. Теманы дәвам итәбез. Бу атнада Теләче районына эш сәфәре белән Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Рөстәм Гайнуллов белән Татарстан Республикасының авыл хуҗалыгын үстерү буенча компетенциялар үзәге учреждениесе директоры Рәшит Әхмәтов килде. Башкала кунаклары муниципаль район башлыгы Айрат Фәтхуллин һәм район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Рәлиф Низаметдинов белән Алан акционерлык җәмгыятендә булып төзелеп килүче 1000 баш савым сыерына исәпләнгән терлекчелек комплексын карады. Биредә терлекчелек комплексының икенче торагын агымдагы елда төзеп бетерү, төзелешне финанслау, җитәрлек күләмдә ташламалы кредит рәсмиләштерү мәсьәләләре турында сөйләштеләр. Әлеге хуҗалык уңганнары бер көнгә 20 тоннадан артык сөт җитештерә. Бер сыерга 26,2 килограмм туры килә. Узган ел
елгы шушы чор белән чагыштырганда үсеш 8% тәшкил итә. Алга таба эш сәфәре терлек азыгы әзерләү үзәген һәм җаваплылыгы шикләнгән Август Теләче ширкәтенең рапс басуында барган эшләрне карау белән дәвам итте. Биредә игенче механизаторлар үзәк бистәсе янәшәсендә урнашкан бөртек чистарту, киптерү һәм саклау заводы хезмәткәрләре белән очраштылар. Алдынгы комбайнчылар Данил Шигаев һәм Ильяс Җәләлетдиновларның хезмәтләренә югары бәя биреп тәбрикләделәр. Җаваплылыгы шикләнгән Август Теләче ширкәте комбайнчылары бу көннәрдә рапс культурасын суктыра. Ул 2119 гектар мәйданда игелгән. Монда һәр гектардан 29 центнер рапс уңышы җыялар. Теләче журналисты Эльмира Ахмаджанова ярдәме белән Саба дулкыннары телевидениесе. Яңалыклар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Байлар Сабасының Сабантуй ял итү һәм күңел ачу комплексында республиканың 6 районыннан Аграр яшьләр берләшмәсенең 18 яшьтән алып 35 яшькәчә булган яшьләре җыелды. Очрашуда сүз идарә итү өлкәсендә ничек уңышка ирешергә була дигән темага барды. Идарә итү өлкәсендә ничек уңышка ирешергә? Моның өчен ниләр эшләргә? Үз алдыңа нинди бурычлар һәм йөкләмәләр куярга? Бу сорауларга җавапларны табу максатыннан республиканың 6 районыннан Аграр яшьләр берләшмәсе әгъзалары, алдынгылар хәрәкәте оешмалары әгъзалары Байлар Сабасына җыелды. 9 сентябрь иртәсе Сабантуй ял итү һәм күңел ачу комплексының зур залына Түбән Кама, Арча, Кукмара, Саба, Теләче районнарыннан 18 яшьтән алып 35 яшькәчә лидер җитәкчеләр чакырылган. Дөрес, араларында көллияттә укучылар, мәктәптә белем алучылар, югары сыйныф укучылары, алдынгылар хәрәкәте вәкилләрендә күрергә була. Шул ук вакытта җитәкчеләр дә күп. Бүген биредә спикерлар Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миннеханов һәм Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе, Татарстан Республикасының алдынгылар хәрәкәте региональ бүлеге җитәкчесе Тимур Сөләйманов. Нәкъ менә шушы спикерлар залда утыручы яшьләр алдында идарә итү өлкәсендә үз уңышлары турында сөйләделәр. Спикерларга залдан торып сораулар бирүчеләр, лидер булуның серләрен белергә теләүчеләр дә юк түгел иде. Шунысы куанычлы, аларның һәрберсе бүгенге очрашудан һәм фикер алышулардан бик канәгать. Минем өчен яхшы очрашу булып чыкты. Чөнки монда яшьләр өчен бик күп советлар без ишеттек. Мин сорау бирдем үзем. Шул җавапны ишетәсем килгән иде. Чөнки күптән инде шул җавапка, шул сорауга җавап эзли идем. Шуңа күрә Тимур абый җавап биргәнгә мин бик шат. Мин үземә яңалыклар өчен, яңадан яңа эшләр өчен совет алдым үземә һәм яхшы. Бүген Саба районы республикада яшь җитәкчеләрнең күп булуы белән аерылып тора. Әлеге очрашуда да 25тән артык яшь җитәкчене күрергә була иде. Алар арасында хуҗалык җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары, мәктәп директорлары һәм башкалар. Яшьләргә лидерлык итәргә мөмкинлекләр бирү, аларны эшкә өйрәтү ул заман таләбе. Бу очрашу, сөйләшү, күрешү, киңәшү бик тәэсирле булды. Киңәшү үзе бер тормыш. Безнең киләчәгебез шушы яшьләребездән тора. Һәм инде алар белән фикерләшү, һәм инде аннан соң аның нәтиҗәләре булачак, аларның сүзләрен без уйлыйбыз, без дөрес юлда дип. Аларның күзлектән ул икенче. Шуның өчен без беребезне аңлашып киләчәктә хыялларыбыз тормышка ашсын өчен бу киңәшмәләр кирәк. Безнең иң зур теләгебез әлбәттә Татарстанда булдырылган мөмкинлекләре безнең яшьләребез куллана белсә иде. Менә һәм шул тема минемчә ул бик актуаль. Күп әйбер эшләнелә һәм менә шул мөмкинлекләрне күрә белү, аларны куллана белү ул бик мөһим сыйфат. Шуңа күрә уңышлар телибез яшьләребезгә һәм Саба районына әлбәттә. Очрашуда катнашучыларның күңел түрендә йөрткән сорауларына җавап алулары аларны алдагы эшләргә рухландырып җибәрде. Яшьләрнең шулай белемле дә, кыю да булулары бик тә ошый. Саба урта мәктәбендә программалаштыру буенча Зама-Код Саба олимпиадасы үткәрелде. Олимпиаданың онлайн этабында районыбызның 250 укучысы катнашса, 20 иң көчле укучы Саба урта мәктәбендә финалда көч сынашты.
Zamakot o'qishga programmalashtiruv dunyosida birinchi odamlar yasarga mumkinlik bera turgan sayt. Hozirgi vaqtda ul Rossiyaning 100 shahridan 5000 qatnashuvchini ham dunyoning 70 ilin birlashtiradi. Rayonimiz maktablaridan kelgan eng kuchli programmalashtiruv bilan shug'ullanuvchi o'quvchilar barsida maqsadchan ravishda informatika fanini o'rganadilar. Bu ülkedagi har yangilikni kuzatib boralar, ham kelishaklarida IT ülke bilan beylarga jinalar. Об этом рассказал наш учитель информатики про Zamakot. Мы вот решили поучаствовать, попробовать. В будущем планирую связать свою профессию с информатикой, стать программистом. Ну, информатикой занимаюсь чисто для себя и для своей будущей профессии. Я хочу также связать свою профессию с IT-сферой, поэтому я участвую активно в олимпиадах по типу Zamakot'da. Zamakot platformasına негіз салушы Ғазиз Эжамалиев балаларны бүгін үк программалаштыру сірлеріне үйрету актуал болып тұра. Бүгін ауыр бір нейді барып шықмасқа мүмкін. Ләкин қазір программалаштыруны кіші ештен үк мүстақил рәушті үйренерге мүмкінлік бере тұрған платформалар бар деп білдірді. Идея пришла, во-первых, это нашему министру цифрового развития Айрат Ранатовичу. Ему сказал наш раис республики Рустам Нургалич Миниханов на общем собрании, когда чтобы молодежь наша развивалась цифровая наука, цифровое развитие, чтобы наши дети в такое тяжелое время для нашей страны могли работать на весь мир, потому что IT-решения помогают всему миру и нашей республике, потому что нет границ, и чтобы дети обучались с 10 лет, только в нашей платформе, это первая всероссийская платформа, которая обучает детей с 10 лет и дает такие вознаграждения, чтобы была мотивация, было желание работать и в первую очередь поддерживать учителей, которые им помогают. Потому что в нашей стране очень редко вспоминают об учителях, не всегда получается о них вспоминать, но мы стараемся это поддерживать. Біздің платформа шулай салған, что алар задачаларны ясыйлар, прям сайтта алар бір-бірді скачивать етмейлер, и анда онлайн бүтін бір қарала. Алардың задачалары етер, дұрыс түгіл, сразу же. Аларның кіші керек түгіл. Біздің шынды қазір вақыт біздің елде, что уже біз шынды технологияларға жеттік, что біздің сайтлар, біздің сервислар ішли онлайн. Балаларның перспективасы самое главное, что ол Саба районына яшилер. Это бұл бірінші перспектива, қошан біздің Раис Нургалиевич ол ұнытмай балаларны, оларны поддерживает, біздің Рустам Нургалиевич тоже поддерживает балаларны. Это біздің самая главная перспектива. Оқша қойда ненде біз оқшаны беребіз, грантларны беребіз, это вторично на самом деле. Үшінші, біз балаларға беребіз мотивация, что алар ұнытмадылар, 20 яшқа қадар, 30 яшқа қадар тренировались, эшләделәр, ясадылар, потому что бүгін 12 яшта, 14 яшта балалар эшлиләр и зарабатывают онлайн. Финалда оқушыларға 2 сағат дәвамында түрлі қотлаулылықтағы 5 биремне үтәргә туры келді. Финалда катнашучылар тизлек һәм логик фикерләүдә Python, C++, JavaScript телләрендә ярыштылар. Җаваплар шәхси кабинет аша җибәрелде һәм бәяләнде. Олимпиада эшләре тәмамлангач, оештыручылар тарафыннан ясалма интеллект, нейрошелтәрләр буенча мастер-класс үткәрелде. Аның барышында оқучыларга кызыклы һәм файдалы мәгълүматлар җиткерелде. Шулай ук викторина уены да кызу һәм җанлы барды. Җиңүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Zamakot Саба программалаштыру олимпиадасы җиңүчеләрен тәбрикләү өчен сәхнәгә Саба районы башлыгы Рәис Минниханов, Zamakot Саба олимпиада платформасының җитәкчесе Ғазиз Эжамалиев күтәрелделәр. Олимпиаданың приз фонды 150 мең сум булып, шуның 100 меңе җиңүчеләр арасында бүленде. Беренче урынга, кубокка һәм 50 мең сум премияга Оникс мәгариф үзәге укучысы Руслан Садыков лаек булды. Ул программалаштыру белән 2 ел шөгыльләнә. Рәсәй күләм олимпиадаларда катнаша, үзлектән дә күп өйрәнә. Олимпиада белән генә кызыксына башлагач белдем. Аннары эшли башладым бу платформада, задачалар эшли башладым һәм өйрәнә башладым инде программированиены. Платформада эшләп, задачаларны яңа темалар өйрәнеп, задачалар эшләп, программирование өйрәнчәкмен. Укушының һәр уңышы артында укытучының тырыш хезмәте дә тора. Zamakot Саба олимпиадасына укучыларны бик яхшы әзерләгән укытучыларга да акчалата сертификатлар тапшырылды. Оникс мәгариф үзәгенең информатика фән укытучысы Рәсим Габдрахимовның әлеге олимпиадада 11 укучысы катнашты. Призы урыннарның барысында аның укучылары Илгиз Эгарафиев, Бәхтияр Гыйлметдинов, Руслан Садыков алдылар. 11 укучы белән килгән идем. Укучыларым Аллаһка шөкер җиңде. Мин бик канәгать.
укучыларында үзүнүн да хезмәтнең җимеше без бик шат. Мәктәптә программа язарга, программингка өйрәнәбез инде. Алар үзләре дә платформалар табалар, безгә инде бу платформаны күрсәттеләр. Без шушы ярышта гына таныштык. Балаларга монда эшләү авыр булмады дип саныйм инде мин. Аларга монда эшләү, платформада эшләү шады. Балалар белән дәрестә шөгыльләнәбез. Аннан соң төп шөгыльләнү безнең инде дәрестән соң вакытта балалар белән теге сөйләшеп, аралашып, дәрестән соң түгәрәкләр вакытында шөгыльләнәбез. Балалар белән көн дәвамында кайчан буш вакыт бар, бергә җыелабыз, аралашабыз, эш кушам, алар эшлиләр, шундый тәртиптә алып барабыз. Кешелек цифрлы дөньяга аяк басты. Балаларыбыз цифрлы дөньяда үзләрен ышанычлы хис итсен өчен бүген без өлкәннәрнең тырышлыгы бик кирәк. Замокод Саба олимпиадасының да ахыргы максаты нәкъ менә шул. Сез атна информацион программасын карыйсыз. Тормыш бер көйнәгенә барган вакытта без суд биналары яныннан әллә ни игътибар бирмичә генә узып китәбез. Авыр ситуацияләрдә калгач ирексездән суд ишеген кагарга туры килә. Алдагы сюжетыбызны без Татарстан Республикасы Җәмәгать судьялары институтының 25 еллык юбилее уңаеннан әзерләдек. Җәмәгать судьялары институты 2000 елда барлыкка килә. Шул елны җәмәгать судьяларының 168 суд участогы оештырыла. Бүгенге көндә аларның саны 190, шуларның икесе Саба районында. Беренче номерлы участокта җәмәгать судьясы булып Нәбиуллин Руслан Рамил улы эшли. Казан дәүләт университетын тәмамлагач та ул хезмәт баскычларының төрле этапларын үтә. Һәр вакыт профессиональлекне, төгәллекне һәм кешелеклелекне алга куя. Я сдал квалификационный экзамен на должность судьи, был назначен в этот же год на должность мирового судьи Сабинского района Республики Татарстан. И вот уже 8 лет я отправляюсь здесь, в Сабинском районе правосудия. Хәзерге заман судьясы үз һөнәренең остасы, шәхси тәрбиялелек һәм бәйсезлек үрнәге булырга тиеш. Законны тайпылышсыз үтәү, югары хукукый культурага ия булу да таләп ителә. Элекке белән чагыштырганда эш күләме арткан, шул ук вакытта замана мөмкинлекләре кайбер процессларны җиңеләйтергә һәм тизләтергә дә мөмкинлек биргән. Благодаря раису Республики Татарстан Рустаму Нургалиевичу Миниханову увеличивается количество штатов аппаратов мировых судей Республики Татарстан. В связи с этим, конечно же, облегчается работа мирового судьи. Җәмәгать хөкемдарларының эше үтә дә катлаулы һәм җаваплы. Һөнәри белем, зур тәҗрибәдән башка уңышлы эшчәнлеккә өметләнеп булмый. Эшне карый башлаганчы күп вакыт һәм көч таләп иткән әзерлек алып барырга кирәк. Судка кеше бузылган хукукларының кабаттан торгызылачагына ышанып мөрәҗәгать итә. Кеше язмышлары хәл ителгәндә җәмәгать судьяларына йөкләнгән бурычның никадәр катлаулы һәм җаваплы икәнен күз алдына китерергә була. Руслан Рамил улы да үз практикасындагы һәр эшне төгәллек белән алып бара, кеше язмышлары өчен борчыла. Мировые судьи рассматривают дела о расторжении брака, и вот могу поделиться одним успешным, да, хотя это, конечно, может быть и не одно успешное дело, которое разрешилось таким образом, что я предоставлял срок для примирения. Сначала первый раз по инициативе ответчика, второй раз я уже по своей инициативе предоставил срок для примирения, и в конечном итоге семья примирилась, то есть муж с женой, истец с ответчиком, и брак не распался, он был сохранен, соответственно, дети проживают в полной семье. Вот такие вот бывают вот у нас приятные моменты. Һәр һөнәрнең үзенең нечкәлекләре бар. Җәмәгать судьяларына мөрәҗәгать итүчеләр санында арта бара һәм һәркем үзенең сорауына төгәл җавап табарга тели. Җәмәгать судьясы Руслан Нәбиуллин да эшебез һәр вакыт уку, өйрәнүне таләп итә дип ассызыклый. Һөнәри үсештән башка эшебезне тиешенчә алып бару мөмкин түгел ди. Ул үзе мәсәлән 2022 елда ел судьясы бәйгесендә лауреат премиясына лаек булган. Конечно, да, нагрузка не уменьшилась на судей, она также велика. Но меня заставляет приходить на работу то, что я занят социально важным делом. Поэтому я и прихожу сюда с удовольствием и свою делаю работу. Җәмәгать судьяларының намуслы хезмәтләре республиканың суд системасының үсешен тәэмин итә. Руслан Нәбиуллинның да хезмәте алга табада гаделлек җиңүгә, закон өстенлек итүгә хезмәт итәр дип ышанабыз. Халык иминлеге сагында торучы полиция участок вәкаләтлеләре Марат Гатин һәм Рөстәм Садриев районыбызда әлеге мөһим эшкә гомерләрен багышлаган көчле шәхесләр. Бүген алар иң яхшы участок вәкаләтлесе республика конкурсында район данын яклыйлар. Бу хакта Әлфия Мубаракова тулырак сөйләр.
Һәр административ бинасының мәгълүмат тактасында участок вәкаләтлесенең фотосы һәм телефон номеры язылган. Тормышта авыр хәлдә калучыларга беренчеләрдән торып алар ярдәм итә. Бүген сүзебез халык иминлеге сагында торучы полиция майорлары, участок вәкаләтлеләре Рөстәм Садриев һәм Марат Гатин турында булыр. Алар икесе дә Соба районы эчке эшләр бүлегенең полиция участок вәкаләтлеләре, әлеге мөһим эшкә гомерләрен багышлаган шәхесләр. Рөстәм Әюп улы Садриев 14 ел инде халык вәкаләтлесе булып эшли. Ышанычлы, дисциплиналы, үз эшенә тугрылыклы, намуслы хезмәткәр. Хезмәттәшләре белән дә уртак эшне намус кушканча башкаралар. Шын үзенең эшен остасы кеше ул һәр вакыт ярдәмчел, кулын сузарга тора. Аңа һәр вакыт таянырга була дип әйтик. Минем өчен сүзләрем шул. 10 ел бергә эшлибез. Мин үземдәге участок вәкаләте булып эшләдем. 2016 елга хәтле. Вакытта да, хәзер дә үзем белән бергә дустана мөнәсәбәттә эшлибез. Яхшы кеше. Рөстәм Әюп улы иртәдән кичкә кадәр хәтта төнгәчә хезмәт итә. Ул һәр вакыт юлда, авыр хәлдә калучыларга ярдәм кулы сузуда. Ә көндәлек тормышта андыйлар гел очрап тора. Сабаллар үзләренең участок вәкаләтләрен яхшы беләләр, таныйлар һәм аңа ышаналар. Халыкның вәкаләтле вәкилен беләсеңме, Нияз? Беләм. Кем ул бездә? Халык участковые Садриев Рөстәм Аюпович. Бу кеше белән еш очрашырга туры киләме сезгә тормышта? Еш. Сез нинди сораулар белән мөрәҗәгать итәсез аңа? Юлларда калган вакытларда була. Машина ватылып калган вакытларда була, ярдәм итәләр, булышалар. Халык белән бергә кулга-кул төшеп эшлибез. Аларга төрле чараларда булышабыз, профилактик чаралар үткәрүдә һәм аларга булган преступлениеләрне булдырмау өстендә, булганнар өстендә эшләү безнең төп вазифабыз. Миңа инде шушы вәкаләттә 8нче участок Шыңгар авыл җирлеге, Мишән авыл җирлеге керә. Анда Шыңгар авыл җирлегенә инде Шыңгар, Кече Шыңгар, Уйот, Шулпырт, Түлешкә авыллары керә. Мишән авыл җирлеге биләмәсенә Яңа Мишән, Иске Мишән, Түлешкә, Кирән авыллары керә, Бакшанды. Барлыгы минем шушы 8нче участокка инде 9 авыл керә. Мин эшемне яратам. Халык белән кулга-кул төшеп эшлибез. Халыкның сораулары бик күп инде. Менә бүгенге көндә машинисты бит инде халыкны бик борчый. Ачылганнары бар, ачылмаганнары бар. Шушының буенча иң күп профилактиканы алып барабыз халык белән. Җыеннарда шушының турында күбрәк искәртәбез халыкка. Инде бу очраклар бүтән булмасын ие, кешеләр алданмасыннар ие. Шушы буенча күбрәк эшне алып барабыз инде. Бу агырлашулар буенча шушындый безнең эш алып барыла. Район эчке эшләр бүлегенең полиция участок вәкаләтлеләре үзләре хезмәт күрсәтә торган җирлекләрдә тәүлек буе кешеләр белән очраша. Һәр чак халыкка, бигрәк тә аның социаль яктан кыен хәлдә калган кешеләренә беренчеләрдән торып ярдәмгә киләләр. Участок вәкаләтлесе Марат Мурсалим улы Гатин Тимершыкта 17 ел дәверендә халык ихтирамын яулаган шәхес. Тимершык авыл җирлеге биләмәсенә 5 авыл керә. Безнең Тимершык авыл җирлегендә участок вәкаләтлесе булып Марат Мурсалим улы Гатин эшли 2014 елдан бирле. Марат Мурсалимович белән без инде үзебез 2015 елдан таныш, үзем шушы авыл җирлеге башлыгы вазифасына керешкәннән соң Марат Мурсалимович белән көндәлек үзебезнең шушы җирлеккә кагылган мәсьәләләрне бергә эшләп барабыз. Ул шушы Тимершык авылында яши, үзенең кызы малае белән һәм инде үзебезнең менә халык тагын аның эшчәнлеген бик уңай бәяли. Чөнки инде участок вәкаләтлесенең ие шушы җирлектә булгач, ул шушында яшәгәч, бөтен теге халыкның ничек яшәешен күзәтеп, нәрсәгә басым ясасын, нинди профилактик чаралар үткәрәсен, бөтенсендәген белеп тора. Шуңа күрә инде аның уңышлары да күп. Ул район буенча безнең иң үрнәк участковый булып йөри. Аның эшчәнлеге буенча безнең башка сотрудниклар
үрнәк алып эшлибез көндә, җиниятләргә килгәндә, үзебезнең авыл җирлегендә һәм ул эшләгән участокларда җиниятләр бермә-бер кимеде. Марат Мурсалимович эшли башлаганнан соң, менә аңа мәсьәлә булып 2025 елның менә шушы 8 аенда гына да Тимерши авыл җирлеге буенча бер генә җиният тәген теркелмәде. Алга табадаган Марат Мурсалимович белән матур итеп эшләргә һәм инде җәмгыятьтә Аллаһка шөкер теге тәртип бар яктан да. Моннан соң да шулай булып калсын. Марат Гатин мәктәп укучыларының иң якын дустына әверелде. Аны көн аралаш мәктәптә очратырга була. Юк, вакыт җитмәүдән, эш күп булудан зарланмый ул. Эшнең соңгы нәтиҗәсе яхшы булсын. Аның төп фикере менә шушы. Тимершек мәктәбе укучылары арасында бүген булгавыр заманда бер укучының да дөрес юлдан тайпылмаганлыгы аның хезмәтенә бәйле. Укучы балалар, бүгенге көндә безнең профилактик эшләр, чаралар вакытында сезгә каникуллар вакытында әти-әниләр белән, әби-бабайлар белән эшне алып барганга бик зур рәхмәт. Чөнки безнең 8 ай дәврендә сезнең белән эшләү нәтиҗәсендә районда именно шушы безнең Тимершек авыл җирлегендә мошенничество җинаятләре безнең теркәлмәде. Марат Мурсалимович көндәлек тормышта көн сайын фермаларны, амбарларны, сату нукталарын карап, тикшереп барлап чыга. Кирәк чакта нигезле, дөрес карарлар да кабул итә. Сез үзегезнең авылыгызда халыкның вәкаләтле вәкилен беләсезме? Беләм, Марат Мурсалимович. Ул безне һәрвакыт барлап тора инде. Нинди генә кеше керми бит инде кибеткә. Шул вакытларда без аңа мөрәҗәгать итәргә тырышабыз инде. Ышанычлы, һәрвакыт ярдәмгә килергә әзер. Авыл җирлегенә килгәндә инде безнең көндәлек эш сәгате безнең сәгать иртәнге 7-дән башлана инде. Иң беренче балалар безнең мәктәпләргә менәләр. Кайберсе велосипед белән менә бит инде балалар, кайберләре автобус белән, машиналар белән, әти-әниләр белән менәләр. Һәрберсендә профилактик чаралар алып барабыз. Предупреждение алып барабыз. Безнең кызганычка каршы бит инде республика күләмендә балалар белән травмалар алу, правил дорожный движениеләрне бузган өчен бүгенге көндә бик шушы юл фаҗигалар булмасын өчен иң мөһим проблема берсе булып кала һәм аларны без балалар белән, әти-әниләр белән көндәлек рәвештә эшләп, шушыларны решать итеп барабыз. Участок вәкаләтләре даими төстә җинаятьчелекне, караучысыз балалар, эчкечелек һәм наркоманияны профилактикалау белән шөгыльләнәләр. Һәр эшне олы җаваплылык һәм төгәллек белән башкаралар. Бу көннәрдә республикада иң яхшы участок вәкаләте конкурсы бара. Рөстәм Садриев, Марат Гатин беренче турны узып, республикада районыбыз данын яклыйлар. Уңышлар телик үзләренә. Теләчедә урнашкан Туган авыл күңел ачу үзәгендә шушы көннәрдә район күләм милли ашлар бәйгесе үткәрелде. Әлеге чара Теләче районында 4нче тапкыр оештырыла һәм анда аш суга оста хуҗабикәләр үзләренең уңган булганлыгында көч сынаша. Койнар чәй, тәмле мич коймагы. Бәйге кунаклары Татарстан Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов, аның тормыш иптәше Гөлнур ханымны һәм Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фәтхуллинны менә шулай татар халкына хас кунакчыллык һәм җыр-моңнар белән каршы алдылар. Әйнде бина эчендә чын мәгънәсендә аш-су бәйрәме тантана итте. Бирдә иң элек халкыбызның төп милли ашы булган камыр басып кулдан токмаш кисү күренеше каршы алды. Аннан дистәләгән төрләрдә, өстәлләрдә тезелеп киткән милли, тәмле, затлы камыр ризыклары, ашлар, кабымлыклар әзерләнгән иде бәйгедә катнашучылар тарафыннан. Быелгы бәйгедә районның төрле авылларыннан җыелган пешерү эшенә һәвәс, оста куллы ханым туташлар, фольклор коллективлар катнашты. Алар пешергән, ясаган ризыклар тәмле тел белән генә түгел, җыр-биюләр, шигырьләр аша да тәкъдим ителде. Кышыткан ашып пешереп килде, кышытканын да килде хәтта. Хор китеп тә өлгермәгән бакчаның иң түрендә. Башын калкыткан, кышыткан кура агачы түрендә. Ни хәл дидем, иелдем дә. Чыгып та киләсеңме? Безне ачлыктан коткардың, син шуны беләсеңме? Күтәрдем дә кулларыма, күз яшьләремне тыеп. Рәхмәт сиңа, кышытканым. Яшисең безне тоеп.
Бәйгенең башлангычы РСФСРның атказанган сәүдә хезмәткәре, Ленин һәм Халыклар дуслыгы орденнары кавалеры, татар аш суын дөньяга таныткан Юнус Әхмәтҗановка барып тоташа. Чөнки атаклы кулинар нәкъ менә Теләче төбәгеннән, Олы Кибә хуҗа авылыннан. Инде менә 4нче ел рәттән якташларының данын мәңгеләштереп, Теләче районы уңган хуҗабикәләре аш суда осталыкларын күрсәтә. Тәм-тумнарга бәяне Теләче авылының 1 номерлы балалар бакчасы мөдире, Бөтендөнья татар конгрессының Теләче районы бүлеге җитәкчесе Алисә Дәүләтшина җитәкчелегендәге мәртәбәле комиссия бирде. Аның составында 50 елга якын гомуми туклану системасында эшләгән аш-су остасы Фәния Бәбәрәкова белән Теләче авылының 1 номерлы балалар бакчасы пешекчесе, балалар пешекчеләре республика бәйгесе призеры Зөлфия Халиуллина да бар иде. Татар халкы үзенең гореф-гадәтләрен, йолаларын, үзенең телен саклау белән бергә татар халкының милли ризыкларын дагын һәр вакытта да өйрәнеп, аларны киләчәк буынга җиткерергә тиеш дип уйлыйбыз без. Татар халкының алыштыргысыз милли ризыкларыннан булган чәк-чәк һәр вакыт, һәр бәйрәм табынының йөзек кашы күп балкып тора. Аның белән кунаклар каршылыйлар, күчтәнешкә дә биреп җибәрәләр. Табыннарның иң түрендә халкымның ашы хәрчә, баллы да, татлы, тәмле дә, өстәлне бизи чәк-чәк. Әле бір-екі илләрнең җитәкчеләре килгәндә 30-дан артык дәүләттән килделәр. Һәрберсе дә чәк-чәкне ашадылар. Һәм инде кая барсаң да Татарстан чәк-чәк дигән шушындый бер сүз барлыкка килде. Аны беләләр, күрәләр. Менә аерым дигән әйтеп китте. Суга зонасында барганда да чәк-чәккә аерым фестиваль ишек кенә булса да. Бәйге район үзешчәннәренең матур чыгышлары белән дә үрелеп барды. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Флүзә Галәвиева, Әлфия Паташева, яшь җырчыра Әхмәт Гаязова, Миләшкәй, Яткәр, Наз, Гөлләр, Задоринка, Рябинушка фольклор ансамбльләре җырлары бәйрәмгә ям өстәде. Ә инде ахырдан бәйгегә йомгак ясалып, мәртәбәле кунаклар тарафыннан төрле номинацияләрдә җиңүчеләргә дипломнар һәм истәлек бүләкләре тапшырылды. Материал Теләче информ журналисты Фәнил Гаязов ярдәме белән әзерләнде. 4-5 сентябрь көннәрендә Казан шәһәрендә махсус хәрби операция ветераннары арасында Татарстан рәисе спорт кубогы ярышларының финал этабы узды. Уеннар Идел буе Дәүләт физик культура, спорт һәм туризм университетында узды. Спорт фестивалендә республикабызның 36 районыннан һәм шәһәрләреннән 200-гә якын ветеран катнашты. Әлеге турнир июль айында старт алган иде. Спортчылар берничә зонада йөзү, өстәл теннисы, нарт, армрестлинг ярышларында көч сынашты. Ә финалда исә бу дисциплиналарга мини-футбол, волейбол, пулялы ату да өстәлде. Соба районы данын финал уеннарында махсус хәрби операция ветераннары Илдус Рафиков һәм Флорид Мавлютовлар яклады. Аларга ярышлар һәр этабында Ватанны саклаучылар фонды социаль координаторы Әлфия Мәүлитова ярдәм итте. Спортчы ветераннарыбыз яхшы нәтиҗәләр дә күрсәтте. Йөзүдә һәм армрестлингта Илдус Рафиков беренче, пулялы атуда Флорид Мавлютов икенче урыннарны алып, районыбызга җиңү китерделәр. Курку белмәс батыр райондашларыбызга рәхмәт белдерәбез һәм киләчәктә дә зур уңышлар телибез. 14 сентябрь Татарстанда бердәм тавыш бирү көне. Бу көнне республикабыз халкы Татарстан Республикасы рәисен һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлаячак. Соба районында бу көнне 40 сайлау участогы эшләячәк. Алар үз ишекләрен иртәнге сәгать 7-дә ача, кичке 8-гә кадәр сайлаучыларны кабул итәчәк. Быел районыбызда 100 яшын тутырган 2 сайлаучы да үз тавышларын бирәчәк. 14 сентябрь көнне 18 яшы тулачак 2 сайлаучыбыз да бар. Республикабызның киләчәге безнең кулларда. Шуңа күрә әлеге мөһим сәяси вакыйгада бердәм катнашыйк. Бүгенгә булган атна информацион программасын шушы урында төгәллибез. Алда реклама чыгарылышы. Безнең белән бергә калыгыз. Ә инде кәефләрегез һәм тормышыгыз һәр вакыт бүгенге көндәй матур булсын. Күңелле һәм файдалы яллар сезгә.